Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Чтобы нам изначально вернули нашу старую детскую площадку. Районда зур активлык белән халык җыеннары дәвам итә. Зәйнең 2 мәктәбенә яңа автобуслар тапшырылды. Зәйнең политехник колледжында студентлар көнен билгеләп үттеләр. Районда оешма предприятие коллективлары шәһәр һәм авыл җирлекләрендә яшәүчеләр катнашында халык җыеннары дәвам итә. Очрашуларда ел дәвамында башкарылган эшләргә нәтиҗә ясыйлар. Җирлектә яшәүчеләр үзләрен борчыган сорау мәсьәләләрне җитәкчелеккә ирештерә. Шундый җыеннарның берсе район башлыгы катнашында Мирный бистәсендә узды. Мирный бистәсендә хәл итәсе нинди проблемалар бар, халыкны нәрсә борчый, шулар һәм башка мәсьәләләр хакында район башлыгы катнашында узган халык җыенында сөйләштеләр. Разиф Кәримов чыгышында мобилизация темасы кызыл җеп булып барды. Ул илдәге вазгыять турында да әйтмичә калмады. Районнан Татарстанның шәфлыкка алынган Лисичанский шәһәренә һәм махсус хәрби операциядә катнашучы иратларга гуманитар ярдәм узатылуы хакында әйтеп узды. Зәйдән мобилизацияләнгән иратларның гаиләләренә төрле ярдәм чаралары турында сөйләде. Сегодня возникшие вопросы и по мобилизованным, и по добровольцам, и по контрактникам, и их семьям полностью 100% отрабатывается. У нас создана рабочая группа. Район башлыгы үз чыгышында ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, Зәйнең эре оешма предприятиеләре эшчәнлегенә йомгак ясады. Узган елда төзелгән мөһим объектлар һәм 2023 елда район буенча башкарылачак төзелеш эшләре хакында әйтеп узды. На Риманову улицу мы завершили. Значит, как визитная карточка, она современной стала. Значит, первой категории, трехслойный асфальт там, 5-летние гарантии, 1000 метров, километр там перил. Значит, сохранились там, значит, светофоры. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Мирный бистәсендә территориаль иҗтимагый үзидарәдә әйләнә-тирәне яхшырту буенча нәтиҗәле эш алып бара. Тагын медицинский ураманы тоже чистартылар, субботниклар булды. Зиратны обращение яздык депутат Госдумага и анда бөтен мусорларны җыеп контейнер койдылар. Бер җиргә тагын менә сырыбыз икенче бу җылга, чтобы тагын контейнер куйсыннар Татар ягына. Район башлыгы катнашындагы халык белән очрашулар гыйнвар ахырында төгәлләнәчәк. Район буенча 500-гә якын укучыны мәктәп автобуслары йөртә. Маршрутта барлыгы 21 транспорт чарасы хезмәт күрсәтә. Республика президенты ярдәме белән соңгы 5 елда Зәйнең мәктәп автобус паркы 15 яңа транспортка тулыланды. Шушы көннәрдә тагын 2 мәктәп яңа автобус ачкычлары алды. Район башлыгы Разиф Кәримов тантаналы төстә Зәйнең 7-нче мәктәп директорына яңа автобус ачкычы тапшырды. Шулай ук бу көнне югары мәгълүм мәктәбе дә яңа транспортлы булды. Все условия создаются, они все подконтрольные, значит, транспортные средства, имеющие и определенные ограничения по скорости, тахографы, другие. Прошли сертификацию, прошли страховку, получена регистрация. Вот поэтому добрый путь. Карамалы Воздвиженка 7-нче мәктәп маршрутында йөрүче балалар хәзер дәресләргә яңа ПАЗ автобусында киләчәк. Кәдек, Сармашбаш авылларыннан югары мәгълүм мәктәбенә килеп укучылар өчен заманча сары төстәге газель кулланылышка тапшырылды. Яңа автобуслар барлыкка килүенә укучылардан ныграк әти-әниләре сөенә. Хочется сказать огромное спасибо за автобус, выделенный для наших детей. Это для нас не просто радостное событие, это забота о здоровье и безопасности наших детей. Забота о всеобщем доступном образовании. Очень приятно, что наши дети будут ездить в школу в теплом, новом и удобном автобусе. Еще раз большое спасибо. Район буенча 500-гә якын укучыны мәктәп автобуслары йөртә. Барлыгы 21 транспорт чарасы хезмәт күрсәтә. Республика президенты ярдәме белән соңгы 5 елда мәктәп маршрутларының автобус паркы 15 яңа транспортка тулыланды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.
Район мәгариф уйышмалары җитәкчеләре киңәшмәсенең чираттагысы 6-нчы мәктәптә узды. Бу юлы җыелышта милли мәгариф һәм тәрбия хакында сөйләштеләр. Агымдагы елда Татарстанда милли мәдәниятлар һәм традицияләр елы. Әлеге уңайдан мәгариф тармагы алдында зур эшләр торуын билгеләп үттеләр. 6-нчы мәктәптә мәгариф уйышмалары җитәкчеләре катнашында узган киңәшмәдә милли мәгариф һәм тәрбия аның нәтиҗәләре хакында сөйләштеләр. Җыелыш район җитәкчелеге катнашында узды. Беренче булып район мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев чыгыш ясады. Ул белем бирү учреждениеләрендә тәрбия эше системасы һәм аларда милли мөхит, бердәм тәрбия киңлеге булдыру турында сөйләде. Әлеге эш төрле халыкларның горыф-гадәтләренә, Россия символларына, дәүләт бәйрәмнәренә хөрмәт кебек өстенлекле юнәлеш белән ныгытылган. Мәктәпләрдә һәр дүшәмбе дәүләт флагларын күтәрү, гимннар башкару буенча махсус дәресләр уздыру моның ачык мисалы, диде ул үз чыгышында. Киңәшмәдә шулай ук яшь армиячеләр, бөтен Россия яшүсмерләр хәрби-патриотик хәрәкәте эшчәнлеге турында да сөйләштеләр. Авыл мәктәбе укучылар өчен тәрбия киңлеге үзәге. Шулай ук балалар бакчасында патриотик тәрбия бирүне үстерү темаларына чыгышлар тыңланды. Зәйдә студентлар көнен политехник колледжының 540 студенты билгеләде. Иртәдән үк башланган күңелле уеннар, параларда җавап бирмичә генә куелган бишлеләр, барысы да бәйрәм хөрмәтеннән. Белем алучы егет-кызларны безнең төшерү төркеме дә тәбрикләп кайтты. Зәй политехник колледжында студентлар көне биредә белем алучылар аны ел саен үзенчәлекле итеп уздыра. Күллияттә 540 студент 12 төрле һөнәри юнәлеш буенча белем ала. Беренче курста укучы Мария Захарова өчен бу беренче зур бәйрәм. Тәүге сессиядан соң ниһаять үземнең чын студент булуымны тоя башладым, ди. Аерыла. Бүген шулай сизеләм, как будто минем бәйрәм сыман. Бик шатмын бу бәйрәмгә. Егет-кызларны уку йорты директоры Сергей Максимов та бәйрәм белән тәбрикләп уңышлар теләде. Сегодня уже можно сказать смело. У вас есть уникальная возможность и учиться, и работать, зарабатывать деньги. Ну и самое главное, получать удовольствие и радовать, и прославлять наш Заинский политехнический колледж. Шәһәр һәм район тормышында катнашкан актив студентларны аерым билгеләп үттеләр. Аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Студентлар бәйрәме аларның ыгы-зыгылы тормышыннан күңелле видео язмалар, шаян сүзләр, җыр һәм биюләр белән дәвам итте. Бу кичәдән соң күллиятның 1-2 курсында укучы студентлар ел буена җитәрлек көч һәм дәрт тупладылар. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Энергетик мәдәният йортында да 25 гыйнвар студентлар көне уңаеннан күңелле чара узды. Егетләр, кызлар командаларга бүленеп, төрле темалар буенча үзләренең белемнәрен сынадылар. 25 гыйнварда энергетик мәдәният йортында студентлар көненә багышланган чара узды. Бәйрәмгә Зәй политехник колледж студентлары чакырылган иде. Интеллектуаль уен рәвешендә алып барылган чарада студентлар үзләренең белемнәрен сынадылар. Алар командаларга бүленеп сорауларга җаваплар эзләделәр. Дөрес җавапларны санау нәтиҗәләре буенча җиңүче команда билгеләнде. Кыска гына вакыт эчендә студентлар ныклы һәм бердәм коллектив булырга өлгерделәр. Җирле шагыйрә Субух Рафиков исемендәге премия лауреаты Надежда Чепурнаяның чираттагы китабы дөнья күрде. Иҗат җимешен тәкъдим итү чарасы үзәк китапханәдә узды. Очрашуга гадәттәгечә әдәбият сөючеләр һәм китапханә укучылары җыелды. Субух Рафиков исемендәге үзәк китапханәгә әдәбият сөючеләр җыелды. Биредә Зәйнең танылган шагыйрәсе Надежда Чепурная үзенең чираттагы китабын тәкъдим итте. Ул «Аист на крыше» дип исемләнгән әсәрләр җыентыгы. Моя книга о любви, верности, о воспитании детей, о любви к природе. Я всем желаю, чтобы наш мир был прекрасный, и наша земля, красивая земля, был заповедником для всех жителей этой земли. Надежда Чепурная иҗаты белән күпләр таныш. Ул 5 китап авторы. Моңа кадәр Надежда Семеновнаның әсирлектәге хәтер шигырьләр җыентыгы, әле кичә повесте «Минем Гүзәлиева» галәм волонтерлары китаплары дөнья күргән иде. Аның шигырьләрендә мәхәббәт тә, өмет тә адәм баласы кичергән иң якты һәм ихлас хисләр чагыла. Әсәрләрендә исә мәхәббәт темасы зур урын алып тора. Надежда Чепурная кичәгә килүчеләргә үзенең иҗат җимешләрен җиткерде. Энергетик мәдәният сарае артистлары матур чыгышлар бүләк итте. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зе яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.